Да, я люблю этот город Казань, мне все в нем нравится. Мне нравится здесь, как он выглядит, чувство атмосферы этого города. Даже татарский говор, когда я слышу, мне это очень нравится. Рамил Камилов спортчы, катнаш көрәш төрләре остасы, Казахстанның Актау шәһәрендә туган, бүген Канадада яши. Рамил Камиловка 25, ул Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче корылтаендагы иң яшь делегатларның берсе иде. Берничә ел Татарстанга кайта алмаган. Башта коронавирус чикләүләре комачаулый, аннан соң башка сәбәпләр килеп чыга. Я уже несколько лет сюда хотел приехать, чтобы навестить свою Абику. Татарстанда әбием яши, аны күрергә теләдем. Корылтай миңа бу мөмкинлекне бирде. Визаны корылтай башланырга бер көн калагына алдым. Казанга килеп җитү өчен 42 сәгать юл узарга туры килде. Рамилнең әти-әнисе Казахстанның Актау шәһәрендә танышып, гаилә кора. Канадага исә 12 ел элек күченгәннәр. Ике яктан да әби-бабайлары татар авылларыннан, әтисе Әлмәттән. Рамил да үзен чын татар дип саный. Киләчәктә ана телен камил өйрәнергә тели. 5 слов, которые приходят, это, наверное, без, куреш, цифры я знаю. Рахмет, ати, они без, да. Я учу там через онлайн-уроки, сел в машину, поехал, и у меня там играет, и я повторяю. Көрәш белән Рамил 15 яшьтә шөгыльләнә башлаган. Хәзер ул ММА боксы буенча профессиональ спортчы. UFC тарихындагы беренче татар көрәшчесе Ринат Фәхретдинов белән дә аралашып торалар. Үзен татар көрәшендә дә сынап карарга тели. Ну, мне это интересно, мне предлагали раньше в Сабантуе выступать. Сабан туенда көрәшеп карарга тәкъдим иткәннәр иде, әмма ул вакытта барып чыкмады. Бу минем өчен кызыклы, билбаулы көрәшнең үзенчәлекләре бар бит. Аларны да тиешле дәрәҗәдә үзләштерергә кирәк. Рамил башка илдә яшәүче милләттәшләребезнең бердәм булуын билгеләп үтә. Моны ул үз мисалында аңлаган. Күптән түгел Флоридага ярышка барырга туры килә. Шунда ул интернетта Флорида татарларының төркеменә "Минем өчен җан атарга килегез әле" дип игълан яза. Һәм алар киләләр. Без проблем все приехали. Шулай күмәкләшеп килерләр, чынга алырлар дип уйламаган идем. Файдасы тидеме? Мин ул көрәштә җиңдем, ә мине игълан иткәч, рингка Татарстан әләмен күтәреп Потом чыктым. после этого поехали традиционно пить чай. Менә ул кадрлар Флорида ринг уртасында Татарстан әләме. Рамил көрәш белән генә шөгыльләнеп калмый, цифрлы технологияләр буенча да белем ала. Ә киләчәктә аның Татарстан белән элемтәләрен тагын да ныгытасы килә. Кем белә, халкына якынрак булып, Татарстанда гаилә корырга да мөмкин милләттәшебез. Есть у меня одна такая мечта. Если бы получилось бы, может здесь вырастить своих детей и открыть здесь зал, помогать своему народу. Илгиз Шәкүров, Алмаз Ятдинов, Яңа Гасыр каналы.